Бүген изге Вәли, ягъни гашыйклар көнендә үзенең әле бик яшь һәм матур булган 35 яшьлек юбилеен зур Чиркли авылында туып үскән милләттәшебез Аюпов Фәрит Рафик улы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән ихластан яраткан балалары Гөлсинә, Кәмилә, Мәдинә, тормыш иптәше Гүзәл, әнисе Сания, апасы Мәрьям, тормыш иптәше Али, уллары Хамид, Илнур һәм Камил ихластан котлап иң изге теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә булганнар. Быелгысы ел гаиләбезгә икеләтә шатлык алып килде. Әле гыйнвар аенда гына без бергә яши башлавыбызга 10 ел тулуын каршы алган идек. Ә хәзер инде матур юбилее иремнең җитеште. 10 ел. Ышанып та булмый. Шулар бик тиз вакыт узган. Әлеге вакытта без синең белән тулы бер гаилә булып, бәхеткә күмелеп, балалар үстереп яшәргә керештек. Субханаллах. Бүгенгегә якыныбызга күз тимәсен. Ул барысын да булдыра алган ышанычлы гаилә башлыгы. Балаларына мәрхәмәт күрсәткән газиз әти, туганнарына, якыннарына хөрмәт ителгән якын кешегә әверелде. Тормышы аның сыкланырлык, һәр гамәле дә гыйбрәт алырлык. Сиңа якыныбыз 35 яшьлек юбилееңдә бары саулык, исәнлек телибез. Имәндәй нык бул. Гаиләң сиңа ышанып яшәсен. Балаларың да бар эштән сиңа карап үрнәк алсыннар. Гаиләгезгә бәла-каза, кайгы-хәсрәт ишек шакып кермәсен зинһар. Бәхетегезне Раббым үзе күпсенмәсен. Ак кышлар мәхәббәте язсын иде. Сиңа дөньядагы иң якты теләкне юллыйсыбыз килә. Ул да булса сәламәтлек. Чөнки сәламәтлек ул бәхет шатлыкта, саф мәхәббәткә, муллыкка нигезләнгән бәрәкәтле тормыш. Хәләл җифетең белән бал җимешләребезнең игелеген күреп тигезлектә яшик. Йөзеңдә елмаю, күңелеңдә кемдә кояш балкып торсын. Барлык матур хыялларыңны, изге теләкләреңне Ходай чынга аштырсын. Без котларга булдык сине матур бәйрәмең белән. Бар әле 35-ң яшьлек тантанаң белән. Ни теләргә уйлап куйдык, шөкер Алла, барысы. Тик килмәсен янәшәңә бәла-каза, кайгысы. Хатының белән яратып, сөйлешеп яшәгез. Балалар өчен тырышып бу дөньяда яшнәгез. Үсеп җиткәч, балалар да сезне хөрмәт итсеннәр. Әти-әниләрен олы хәрефтән кеше итсеннәр. Рәхмәт сиңа. Бер кайчан да туганны онытмыйсың. Туганлык һәм дуслыктан борыныңны җыймыйсың. Бәхетләрең шашып торсын. Кабул булсын бар дугаң. Насыйп итсен озын, имин, иманлы гомер Ходаң. Без җыелдык котлар өчен. Иң җылы сүзләр эзләп, сыкланып һәм горурланып яшибез сине күзләп. Бар туганнар, якыннарың ихластан сине котлый, шатлыгыңны бүлешергә матур җырлы да юллый. Кадерле Фәрит Рафикович, без дә матур теләкләргә чын күңелдән кушылабыз. Якыннарыгызның музыкаль сәламен дә җиткерәбез. Рәхәтләнеп, аны бергәләп тыңлыйк.
güzel yaşa bəxт bilsən günə qədrin yoğaltma bəxт şadlığının sima kilgən qədrin seni miğa hər vaxt girək seni yanında şaxtar bu dünyaya tuğan üçün bulğanın üçün rəxmət başlаған hər yana işin sen diləgənşə varsın ömrünün hər bir günü tuğan gün kebek bulsun seni miğa hər vaxt girək seni yanında şaxtar bu dünyaya tuğan üçün bulğanın üçün rəxmət seni miğa hər vaxt girək seni yanında şaxtar bu dünyaya tuğan üçün